Алсу, исәнмесез, ничек хәлләрегез? Әйбәт, дигәйде. Аллага шөкер, менә костюмнан утырам әле. Беренче тапкыр шундый образда үземне чакырдылар. Бик шатланып килеп әйтәм, хатын-кыз, кызым әйтәм бит инде, моның кадәр теге габаритный булырга тиеш түгел. Юк ди, безгә менә шундый кирәк диеп, мине шулай итеп чакырдылар. Мин инде менә шундый образда бүген чыгыш ясап утырам әле. Сез үзегезне габаритный дип саныйсыз? Теге бик нәзик түгел бит инде. Юк, миндә юанлар бар, конечно, сүздә юк, но инде мин үземне әзрәк хәзер теге ябыга башладым инде әзрәк кенә. Но барыбер әле бар. Димәк, бу сезнең ниндидер комплексыгыз? Комплекс дип әйтеп булмый инде аны. Комплекс дип инде менә ул. Гены инде природа ишетәсең. Әни шундый, апалар шундый, барыбыз да шундый. Әйбәт нәселебез әйбәт. Бәбиегезгә бүген көндә ничә яшь? Тулы 2 яшь. Исме Раяна. Раяна. Раяна, әйе. Нәрсә белән шөгыльләнә Раяна? Балалар бакчасына йөрим. Юк әле, 23 яшьтән генә бирәм. Әле мин ашыкмыйм балалар бакчасына бирергә. Анда инде балалар чирли диләр, теге күп вируслар алып кайта, шуңа күрә инде пока яклыйм, саклыйм. Күбрәк саф һавада йөрергә тырышабыз. Инде өйдә бик күп шөгыльләнәм. Инде ул бөтен төсләрне белә. Малиновый, голубой, бөтен төсләрне әйтә. Саныйбыз 5-кә кадәр, шуңа күрә өйдә әкренләп кенә инде шөгыльләнәбез. Көн-төн, димәк, син бәби белән инде. Көн-төндә бәби белән әйе, аннан соң кичкә табан бер концерт, яисә инде теге барып килергә берәр эшем булса, мин инде кичпән иребә калдырып китәм. Әгәр дә ул да булмаса, инде безнең әниләр килә, инде 2 яклап әниләр килеп, бәбине карарга алырга калдырам. Бәби табудан соң послеродовая депрессия була дип әйтәләр. Соң ул депрессия булдымы? Бик әле күп булды дип әйтә алмыйм, әмма ләкин әзрәк кенә булып алды дип уйлыйм, хәзер генә уйлыйм яна булып алганын. Соңрак мен аны әгәр шушы вакытта сораган булсалар, мин юк миндә дигән идем, хәзерге башым белән уйлагачтын, әйтәм, миндә ул әзрәк булган икән. Ул нәрсәдә чагылды соң ул? Шагылды. Мен хәрискә төшерә алмыйм дим яна, син теге рискны сорап куйдың. Мен хәрискә төшерә алмыйм, берничә, но теге инде 2 ел вакыт үтте бит аларга, миндә теге. Ну, ниндидер мелочьларда инде, мелочьларга тизне психология баласына кызып китәсең. Шундый баланы инде ничектер бик каты оберегать мыста ошалар икән, тырышасың ничектер. Әле ничек үзгәчә инде теге чирләр кебек, менә мин булыша алмам кебек, менә шундый лень теге дураграк вакытлар булып алган. Ул миңа калса шул родовая депрессия булгандыр инде. Ирең сине концертларга тыныч кына җибәрә. Инде көнләшү дигән, көнләү дигән әйбер юк. Көнләү әйбер бездә вообще юк. Син дә аны көнләмисең. Юк, бездә аны без ул мине бик әйбәт аңлыйм. Беренче мәртәбә бар иде анда әйберләр. Ничек инде син шулай иттереп йөрисең, анда-монда дип, аны сүзләр булган иде. Хәзер менә инде бу әлбәттә минем белән кая барганымны, кем белән барганымны, сәгать ничәдә барганымны, ничә кайтканымны һәм инде Инстаграмга сторислар куеп, точно анда булдым дигән фактлар бар, шуңа күрә инде беренче башы әйтә алмый. Юк, бик әйбәт, аларга без көнләшү безнең арабызда юк. Менә ирең 3 көнгә балыкка китәм дисә. Ул балыкка йөрми. Охотага да йөрми. Кайтып авылга кайтып йөргәннәр бар. Ул 3 көнгә инде 3 көн аны чеп йөрсеннәр инде алар. Шулай баралар да кайталар, ул әлбәттә инде безнең бар мамин день, безнең бар папин день. Шуңа күрә әйтәм, мин инде бүген менә бала карадым. Кич белән мәсәлән берәр банкетка син бер киттем концертка. Иртәгә әти ял итә кич белән. Димәк, ул берәр кая дуст егетләре белән чыгып керә кич белән. Әгәр дә инде мин бик нык карасам, мин әйтәм, әтисе бүген мамин день диям дә, матур итеп кенә киенәм дә, кызлар белән сөйләшәбез дә, берәр кая барып утырып чәй эчеп торабыз, кызлар белән сөйләшеп. Инде әзрәк кенә теге баш белән дә ял итәсең бит инде ул гел бала, аннан балага теге барыбер гел бала янында булгачтын, балага тиештер кычкырып таларга мөмкинсең, әйме? Алай итмә, бу теге ничектер инде ялкынсынасы дип әйтимсең, кызып китүең бар. Шуңа күрә әзрәк кенә ул да миңа әйтә, әнисе ял итеп алды. Мин рәхәтләндереп киттем мин дигәндә. Ишкенә. Алсу, яңа 2020 елдан син нәрсә көтәсең? Алла бирсә, планнарым бик зурдан. Һәр ел без шулай планнар белән керәбез. Планнарсыз яшәп булмый. Вообще берничек тә. 2нче елга Алла бирсә инде. Менә 2 нидә торам? 2 уен бар. Бик мәйтәм, хатын-кыз буларак гаилә, без бит инде гаилә учагын тотучылар, әйме?
Әллә икенчедә бий алып кайтыйммы? Әллә концертларга чыгыйммы? Менә ике әйбер мине бик борчый. Менә бу яңа ел төнендә миңа калса бу решится. Ярый, бар да уңышлы, бар да матур, бар да Рәхмәт сиңа. бәхетле булыгыз. Рәхмәт безгә. Рәхмәт. Ихлас җавапларың өчен зур рәхмәт Рәхмәт. булсын.